Güzel Urazlı siyahları motor itip fikrini жеткіrebiledi. Ama yaşlar anda münigiler hala landışlar alayık bilimi gibi etkenleri. O bilasizmi, o bir uzoq kelirga kerak turibdi birga. Men mana masalan Qozonga kelgan vaqtda o'ylam qo'rqaydim. Qozon kishilari bilan сөйләшергә. Men o'ylaydim, ular shunday adabiy shamotir сөйлиләр дип. Ham biror остановкага kelib, ул biror yerga nishib borib yetirga deb so'rasam, ular menga ruscha "А что вы сказали?" deb aytadilar. Shunga ko'ra men olib turaydim, nishik olay bo'lurga mumkin ekan deb. Элегрәк бит инде монда һәр вакытта урыс телендә сөйләшәләр иде. Ул хәзер менә безнең Аллага шөкер үзебезнең телебездән уялмыйча рәхәтләнеп чит илгә барсак та үзебезнең татар телендә сөйләшеп җибәрсәң, үзе бер рәхәт. Димәк, сезнең җаныңызда миллилек монда үҗәттә бар инде. Бик горурлыгын үзебезнең милләтебез өчен бик горурлыгын һәм Татарстанда яшәвем белән Казан минем үземнең өем шикелле. Үзем Пермь өлкәсе Борда районында туып үссәм дә, анда милләттәшләребезне кайтып, сагынып, концертлар белән генә кайтып киләм. Әтиәнем шунда яши, Аллага шөкер. Аңа карамастан, Казан минем өем. Рәхәтләнеп яшибез. Кая гына нинди матурлыкка гына карап кайтмасак та, әле без менә йөреп туктамыйбыз, чит илләргә бик еш йөреп торабыз. Сагынып, зарыгып, үлеп кайтып төшәбез өйгә. Кайтасы килә дип. Кыен вакытлар булдымы? Нәрсәләр ярдәм итте? Менә шул яхшы кешеләр, трамплин бирүчеләр нәрсә иде? Әллә үзегезгә трамплин ясадыгызмы? Гомумән бу дөньяда кешенең бәхете нәрсәдән тора, дуслар? Яхшы кешеләр очрап торганда, тугры дусларың янәшәңдә булса, исән сау әти әниең һәр вакыт сиңа әйдәп турса, булышып җибәрсә, кирәк җирдә ярдәм итеп, сүз белән булса да, бөтен нәрсә кирәк булырга мөмкин бу дөньяда. Сәләт кенә бер нәрсә билмәделәр бит, тырышлык һәм үҗәтлек. Син беләсеңме, һәрбер кешенең үз башында теләге булса, үзенең әти-әниннән килгән тәрбиясе булса, ниндидер зур максатларга ирешергә теләге булса, ул әлбәттә үзенең юлын табачак. Ул инде анда тормыш үзе өйрәтә инде ул. Дөресен әйткәндә, кыен чаклар бик күп булырга мөмкин. Ул кыен чакларны онытып китәсең, аннан соң яхшы чаклар була башлагач, сөенәсең, әлбәттә тырышасың, тагы да яхшырак булсын дип. Ул шулай без корылган тормышта, һәрбер кеше шулай корылган, һәрбер вакытта ул яхшыга омтыла. Ул дөрес әйбер. Яхшыга омтылмасаң, димәк син дөрес юлда түгел. Нәрсәдер сиңа уйлап карарга кирәк дигән сүз. Һәр вакытта нәрсә куядыр омтылырга кирәк. Шул вакытта гына ниндидер зур эшләр эшли кеше дөньяда. Хәйриячелек, җәмәгать эшләре белән шөгыльләнәсезме инде? Шөгыльләнәм. Мин беләсеңме, вакыт булганда гына түгел, мин һәр вакытта ул әйбер белән шөгыльләнәм һәм шөгыльләнәчәкмен. Электә бик шөгыльләндем. Ни өчен дисәгез, үзебездә районыбызда балалар йорты бар иде. Шул ук вакытта, әле мин вакытта кичкенә идем, мин үземнең әйберләремне, киемнәремне җыеп, шунда алып барып бирә идем. Белмим, ни өчен алай эшләгәнмендер, чөнки мин аларны бик жәлли идем. Мин бигрәк күңелем нечкә, мин андый ятим балалар күрсәм дә өйгә алып кайтасым килә. Урамда баласын күрсәм дә өйгә алып кайтасым килә. Ул минем электән килгән әйбер. Әмма ләкин мин аның белән бер вакытта да горурланып, кычкырып йөреп, мин менә шушындай әйбер белән шөгыльләнәм, карагыз әле дигән сүз түгел. Ул алай булырга тиеш түгел, дуслар. Чөнки безнең динебез андый әйберне хупламый. Аны ул булырга тиеш безнең динебезчә, әмма ләкин син аны кычкырып йөреп түгел, үз күңелеңнән булдыра алганча эшләргә тиеш һәрбер кеше. Мин генә түгел аны, минем акча бар да, мин аны кемгәдер өләшәм дигән сүз түгел. Син барып бирергә тиеш аны. Мәчеткә үзеңнең килгән әйбереңнән өләшергә тиешсең. Ул безнең динебездә язылган. Һәм мин бүгенге көндә балалар белән шөгыльләнәм. Хәле бар фикрем, бәлки без ниндидер балалар да аласы килә. Вакытым җитеп бетсә, аларны бит алу бер әйбер, аларга фикер, аларга аннан соң үз вакытымны таләп итеп, аларны кеше итеп үстерәсе бар. Шуңа күрә ул бик җаваплылык минем өчен. Бәлки инде үзебезнең концертларыбыз бер 20 елдан соң тәмамлана башлагач, бәлки мин утыруда уйлармын, әмма әлегә менә шундый фикерләрем бар. Икенчедән, менә сукыр балалар белән
шөгыльләнәм хәзер бүгенге көндә әле менә мин алар белән барып үземне мастер-класс та биреп кайтырмын дигән менә безнең лаешта анда бер фонд бар. Балалар анда бик матур җырлыйлар, аларның инде колаклары бик әйбәт ишетә, абсолютно слух дип әйтәләр инде рус телендә. Менә балалар бик матур җырлыйлар. Мин аларны ишетеп аптырап сокландым. Чыннан да талант ияләре һәм алар белән барып менә киләсе көннәрдә алар белән барып берәр күрешеп, аларга мастер-класс биреп китәсем килә. Аларны барып күреп, шушылай менә кичкенә йорт балалар туган йортына барып, бик күп ярдәм иткән чаклар бик күп булды. Һәм минем концертларга килеп бик күп ярдәм сорыйлар. Ансы инде аңлыйм, төрле вакытлар була, сорыйлар, хатлар җибәрәләр. Ул дөрес әйбер түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки булса мөмкинчелек, мин аны бер вакытта әҗәлләмим, аның бар шундый кешеләре алга очрап торалар. Менә ул сорамаса да аңа бирәсе килеп тора. Менә шундый вакытлар күбрәк булсын я. Булай теге сорап биреп ул бик матур күренеш түгел. Менә динебез дигән, хәзер диндә төрле хатын-кызлар әйтәләр. Дини киенеп йөриләр, гадәти киенеп йөриләр. Мөселман модасы дигәндә әйтер дә бар бит инде. Бәлки үзеңдә менә клипыңда киеп карадың син анда гарәп киемнәрен. Син әле икенче клипны күрмәдең. Мин анда гомумән менә Гарәбстанда да кайтып әйләнеп кайтсаң, безнең анда бит шундый матур киемнәр бар, яулыклар, ул матур озын күлмәкләр. Ул үзе бер сихри әйбер. Хатын-кызга шундый килешә ул. Мин шунда барып, мин монда яшисе килә шушы әйберләрне киерешемне дигән Илдарга. Илдар гаҗәпләнеп калды. Шуннан да яулык кисән мин үзе бүтән бер матурлык, анда бер нәрсә дә кирәкми, чәч ясау кирәкми. Менә яулык киеп куасың, бүтән нәрсәң дә урыныңда дигән сүз. Юкка гына бу әйбер уйланып тапмагандыр. Һәм хатын-кызга һәрберсенә яулык китерсәң, ул бик килешә. Һәм мин яулык кызлар күрсәм, ябынып йөргән, мин шундый матур күренеш күбрәк булсын иде. Бәлки киләчәктә үзем дә шулай үземне киермен. Әмма хәзергә бүгенге көндә инде ниндидер ашлар уздырсак, каядыр шундый мәчет якларына барсак, дини очрашуларда мин әлбәттә шундый киемдә киенеп килсәм, мине танымыйлар. Шундый матур, шуннан да үземә дә ошый. Һәм мин рәхәтләнеп киенеп йөрер идем. Сокланам сезгә, кызлар, шулай булсын, динегезне саклагыз, үзегезне саклагыз.